Saat 1'de başlanır. Xeyirli gün, Tatarcha diktantda qatnaşuchi do'stlar. Sizni Tatar Inform Ma'lumot agentligi ismidan salamlaymiz. Bugün dünya ko'lamida 300'dan ortiq o'rinda Tatarcha diktant yozalar. Әлеге чара милләтебезнең күркәм традициясенә әйләнеп бара. Сезгә Татарча диктантта катнашып, үзегездән туган телебезне үстерүгә һәм саклауга өлеш кертүгез өчен хөрмәтебезне белдерәбез. Һәм әлбәттә, диктантны язуда уңышлар теләп калабыз. Ә хәзер диктантны тикшерү тәртибе турында кыскача мәгълүмат. Татарча диктантның төп оештыручылары Казан Федераль университеты һәм Бөтен дөнья татар яшьләре форумы карары нигезендә диктантны онлайн язучылар аны үзләре тикшереп, үзләренә билге куячаклар. Диктантның үрнәк тексты 29 октябрь дүшәмбе көнне Казан вакыты белән 10 сәгатьтә менә сез хәзер караган видео астында урнаштырылачак. Шунда ук диктантка билге кую тәртибедә аңлатылачак. Моннан тыш, Татарча диктантның үрнәк тексты Татарча диктант акциясенең рәсми сайтында урнаштырылачак. Аның адресы diktant.tatar. Әлбәттә, Татар Информ Мәгълүмат агентлыгы һәм Интертат сайтында да үрнәк текстны күреп булачак. Димәк, сез үзегезгә билгене дүшәмбе көнне куя алачаксыз. Татарча диктантны онлайн язучылар өчен танылган язучы Абдулла Алишның Нишкәбил әкиятеннән үзек тәкъдим ителде. Мин башта текстны тулай укып чыгармын, аннан соң җөмләләп әйтеп яздырырмын. Мин укыган вакытта текстагы вакыйгаларны күз алдына китереп, текстны мәгънәви өлешләргә бүлеп утыра аласыз. Бу сезгә кызыл юлларны дөрес билгеләүдә ярдәм итәчәк. Хәерле сәгатьтә башладык. Нишкәбил. Менә күрәсезме? Каршыгызда нәрсә ул? Беләсезме? Шашкы шавмаклары төсле тезелеп киткән йортлар. Ул йортларда яшиләр кортлар. Кортлар? Нинди кортлар? Татлыдан татлы бал җыялар, шәмгә яраклы балавыз куялар. Ерак җирләргә очып китәләр. Укларын кадасалар, елаталар. Аларның йортларын мәк чәчәге кебек кызылга, үлән төсле яшелгә, комсыман сарыга, күк төсле зәңгәргә, төрле матур төсләргә буяганнар. Әнә зәп-зәңгәр уфык читеннән көлә-көлә алтын кояшта күтәрелә. Аның шаян нурлары, җиз уклары умарта өйләренең стеналарына тияләр дә: "Торыгыз, эшкә тотыныгыз" диләр. Башта берәмләп кенә бал кортлары яларыннан чыгалар. Кояш югары менеп киткәч,
көтүләре белән бергәләшеп, күмәкләшеп эшкә ашыгалар. Зың-зың, ерак-еракка, бакчаларга, кырларга, урманнарга, болыннарга очалар. Менә бу зәңгәр ояның хуҗалары бик күп аның. Кулыңдагы бармакларыңны 1000 тапкыр санасаң да, яки күктәге йолдызларның санын исәпләп карасаң, бәлки аларның очына чыгарсың. Барысыннан да алда торып, бар көченә йөгереп, менә шушы зәңгәр йортның ишегеннән, сөйгән ие ишеннән Нечкәбил тышка чыкты. Алмагач биеклеге күтәрелгәч тә, зәңгәр өйнең кайдалыгын билгеләде. Усаллар килеп өйне алмаштырмасыннар, Нечкәбилне саташтырмасыннар. Шуңа күрә ул өйнең төсен җентекләп карады. Өйнең төсе күк төсле зәңгәр. Сабыл икәем, матур гөлкәем, диде Нечкәбил. Өй өстеннән бер-ике мәртәбә очып әйләнде дә, ук шикелле туп-туры очты да китте. Озак, бик озак очты Нечкәбил. Өлгергән арыш үзенең башакларын селкеп, аны сәламләп калды. Чәчәкләргә төренгән кыр алкышлап каршы алды. Нечкәбил кичкенә очкыч моделе төсле әйләнә-әйләнә чәчәккә килеп төште. Тирә-ягы тулы чәчәкләр, аппаклар, сап-сарылар, зәп-зәңгәрләр, кып-кызыллар, йомшак кына искән җил белән селкенәләр, йөрәкне җилкендерәләр. Тирә-якка хуш ис чәчәләр. Әйтерсең, исле май сөрткәннәр. Бер чәчәктән икенчесенә, икенчесеннән өченчесенә күчә Нечкәбил. Ул тузанны бер чәчәктән алып, икенчесенә калдырып китә. Шулай итеп, уңышны күтәрүдә ярдәм итә. Менә без язачак текст шушы. Хәзер хәерле сәгатьтә диктант. Нечкәбил. Менә күрәсезме? Каршыгызда нәрсә ул? Менә күрәсезме? Каршыгызда нәрсә ул? Менә күрәсезме? Каршыгызда нәрсә ул? Беләсезме? Беләсезме? Шашка шакмаклары төсле тезелеп киткән йортлар. Шашка шакмаклары төсле тезелеп киткән йортлар. Җөмләне укыйм. Шашка шакмаклары төсле тезелеп киткән йортлар. Ул йортларда яшиләр кортлар. Ул йортларда яшиләр кортлар. Ул йортларда яшиләр кортлар. Кортлар нинди кортлар? Татлыдан татлы бал җыялар, шәмгә яраклы балавыз коялар. Татлыдан татлы бал җыялар. Шәмгә яраклы
балавыз құялар. Cümləni oquyayım. Tatlыдан татлы бал жиялар, шәмгә ярақлы балавыз құялар. Яңа cümle. Йырақ-йырақ жерләргә ұшып китәләр. Йырақ-йырақ жерләргә ұшып китәләр. Тикшерәбез. Йырақ-йырақ жерләргә ұшып китәләр. Укларын кадасалар йылаталар. Укларын кадасалар йылаталар. Алдағы cümle. Оларның йортларын мәк шәшәге кебек кызылга, үлән төсле яшелгә, комсыман сарыга, күк төсле зәңгәргә, төрле матур төсләргә буяганнар. Оларның йортларын мәк шәшәге кебек кызылга, үлән төсле яшелгә, ком сыман сарыга, күк төсле зәңгәргә, төрле матур төсләргә буяганнар. Cümləni тикшерәбез. Оларның йортларын мәк шәшәге кебек кызылга, үлән төсле яшелгә, комсыман сарыга, күк төсле зәңгәргә, төрле матур төсләргә буяганнар. Дәвам итәбез. Әнә зәп зәңгәр офык шитеннән, көлә-көлә, алтын кояш та күтәрелә. Әнә зәп зәңгәр офык шитеннән, көлә-көлә, алтын кояш та күтәрелә. Әнә зәп зәңгәр офык шитеннән, көлә-көлә, алтын кояш та күтәрелә. Яңа cümle. Аның шаян нурлары, җиз уклары умарта өсләренең стеналарына тияләр дә, Торыгыз, эшкә тотыныгыз, диләр. Аның шаян нурлары, җиз уклары умарта өйләренең стеналарына тияләр дә, умарта өйләренең стеналарына тияләр дә, Торыгыз,
ishga tutunig'iz, deylar. Turig'iz, ishga tutunig'iz, deylar. Jumlani tekshiramiz. Onun şoyan nurları, jiz oqlari umarta ilerining stinalarına diyelerdə turig'iz, ishga tutunig'iz, deylar. Boshda biremlebgina bal qurtlari uyalarından chiqalar. Boshda biremlebgina bal qurtlari uyalarından chiqalar. Boshda biremlebgina bal qurtlari uyalarından chiqalar. Quyosh yuqori mingach, quyosh yuqori minib ketgach, kütülari bilan birgalashib, ko'maklashib ishga oshiqalar. Quyosh yuqori minib ketgach, kütülari bilan birgalashib ko'maklashib ishga oshiqalar. Tekshiramiz. Quyosh yuqori minib ketgach, kütülari bilan birgalashib, ko'maklashib ishga oshiqalar. Zing. Яңа jumla. Yiroqqa, baqshalarga, qirlarga, o'rmonlarga, bilinlarga uchalar. Yiroqqa, baqshalarga, qirlarga, o'rmonlarga, bilinlarga uchalar. Yiroqqa, baqshalarga, qirlarga, o'rmonlarga, bilinlarga uchalar. Mana bu zangar uyoning xo'jalari bek ko'p aning. Mana bu zangar uyoning xo'jalari bek ko'p aning. Mana bu zangar uyoning xo'jalari bek ko'p aning. Qo'lingdagi barmoqlaringni 1000 topqir sanasang, yoki ko'kdagi yulduzlarning sonini hisoblab qarasang, balki ularning ishini chiqarsin. Qo'lingdagi barmoqlaringni 1000 topqir sanasang, yoki ko'kdagi yulduzlarning sonini hisoblab qarasang, balki ularning ishini chiqarsin.
Тикшерәбез. Менә бу зәңгәр иянның хуҗалары бик күп аның. Кулыңдагы бармакларыңны 1000 тапкыр санасаң, яки күктәге йолдызларның санын исәпләп карасаң, бәлки аларның ишына чыгарсың. Яңа җөмлә. Барысыннан да алда торып, бар кешенә йөгереп, менә шушы зәңгәр йортның ишегеннән, сөйгән ие ишеннән Нечкәбил тышкы якка чыкты. Барысыннан да алда торып, бар кешенә йөгереп, менә шушы зәңгәр йортның ишегеннән сөйгән өйе ишеннән Нечкәбил тышкы якка чыкты. Җөмләне укыйм. Барысыннан да алда торып, бар кешенә йөгереп, менә шушы зәңгәр йортның ишегеннән, сөйгән өйе ишеннән Нечкәбил тышкы якка чыкты. Алмагач биеклеге күтәрелгәч тә, зәңгәр өйнең кайдалыгын билгеләде. Алмагач биеклеге күтәрелгәч тә, зәңгәр өйнең кайдалыгын билгеләде. Тикшерәбез. Алмагач биеклеге күтәрелгәч тә, зәңгәр өйнең кайдалыгын билгеләде. Усаллар килеп өйне алмаштырмасыннар. Нечкәбилне саташтырмасыннар. Усаллар килеп өйне алмаштырмасыннар. Нечкәбилне саташтырмасыннар. Усаллар килеп, өйне алмаштырмасыннар. Нечкәбилне саташтырмасыннар. Шуңа күрә ул өйнең төсен җентекләп карады. Шуңа күрә ул өйнең төсен җентекләп карады. Шуңа күрә ул өйнең төсен җентекләп карады. Өйнең төсе күк төсле зәңгәр. Өйнең төсе күк төсле зәңгәр. Өйнең төсе күк төсле зәңгәр. Сау бул, өйкәем, матур гөлкәем, диде Нечкәбил. Өйе өстеннән 1-2 мәртәбә әйләнде дә, ук шикелле туп-туры очты да китте. Сау бул, өйкәем, матур гөлкәем.
Диде Нечкәбил. Өйе өстендә бер-ике мәртәбә әйләнде дә ук шикелле туп-туры очты да китте. Җөмләне тикшерәбез. Сау бул, өйкәем, матур гөлкәем, диде Нечкәбил. Өйе өстендә бер-ике мәртәбә әйләнде дә ук шикелле туп-туры очты да китте. Озак, бик озак очты Нечкәбил. Озак, бик озак очты Нечкәбил. Озак, бик озак очты Нечкәбил. Өлгергән арыш, үзенең башакларын селкеп, аны сәламләп калды. Чәчәкләргә төренгән кыр алкышлап каршы алды. Өлгергән арыш үзенең башакларын селкеп, аны сәламләп калды. Чәчәкләргә төренгән кыр алкышлап каршы алды. Өлгергән арыш үзенең башакларын селкеп, аны сәламләп калды. Чәчәкләргә төренгән кыр алкышлап каршы алды. Яңа җөмлә. Нечкәбил кечкенә очкыч моделе төсле әйләнә-әйләнә чәчәккә килеп төште. Нечкәбил кечкенә очкыч моделе төсле әйләнә-әйләнә чәчәккә килеп төште. Нечкәбил кечкенә очкыч моделе төсле әйләнә-әйләнә чәчәккә килеп төште. Тирә-ягы тулы чәчәкләр, ап-аклар, сап-сарылар, зәп-зәңгәрләр, кып-кызыллар. Тирә-ягы тулы чәчәкләр. Ап-аклар, сап-сарылар, зәп-зәңгәрләр, кып-кызыллар. Тирә-ягы тулы чәчәкләр, ап-аклар, сап-сарылар, зәп-зәңгәрләр, кып-кызыллар. Йомшак кына искән җил белән селкенәләр, йөрәкне җилкендерәләр. Йомшак кына искән җил белән селкенәләр,
йөрәкне җилкендерәләр. Тикшерәбез. Йомшак кына искән җил белән селкенәләр, йөрәкне җилкендерәләр. Тирә-якка хуш ис чәчәләр, әйтерсең исле май сөрткәннәр. Тирә-якка хуш ис чәчәләр. Әйтерсең исле май сөрткәннәр. Укым. Тирә-якка хуш ис чәчәләр, әйтерсең исле май сөрткәннәр. Бер чәчәктән икенчесенә, икенчесеннән өченчесенә күчә нечкә бил. Бер чәчәктән икенчесенә, икенчесеннән өченчесенә күчә нечкә бил. Bir çeşekten ikincisine, ikincisinden üçüncüsine köçen işke bil. Bir çeşekten ikincisine kuna, çeşek tuzanına buyalıp bite. Bir çeşekten ikincisine kuna, şeşek tozanına buyalıp bite. Bir şeşekten ikincisine kuna, şeşek tozanına buyalıp bite. Songa cümle. Ul tuzanını bir şeşekten alıp ikincisine kaldırıp gite. Ul tuzanını bir şeşekten alıp ikincisine kaldırıp gite. Hem tağın bir bik matur cümle kalgan әле. Şolay itip, oңашны көтәрүдә ярдәм итә. Şolay itip, oңашны көтәрүдә ярдәм итә. Şolay itip, oңашны көтәрүдә ярдәм итә. Хәзер диктант текстын тулайым укып чыгабыз. Тикшереп. Диктант нечкә бил. Менә күрәсезме? Каршыгызда нәрсә ул? Беләсезме? Шашка шакмаклары төсле тезелеп киткән йортлар. Ул йортларда яшиләр кортлар. Кортлар? Нинди кортлар? Татлыдан татлы бал җыялар, шәмгә яраклы балавыз куялар. Ерак җирләргә очып китәләр. Укларын кадасалар елаталар. Аларның йортларын мәк чәчәге кебек кызылга, үлән төсле яшелгә, ком сыман сарыга, күк төсле зәңгәргә, төрле матур төсләргә буяганнар. Әнә зәп-зәңгәр офык читеннән көлә-көлә алтын кояшта күтәрелә.
Аның шаян нурлары, җиз уклары умарта иләренең стеналарына тияләр дә, «Торыгыз, торыгыз, эшкә тотыныгыз», диләр. Башта берәмләп кенә бал кортлары ояларыннан чыгалар. Кояш югары менеп киткәч, көтүләре белән бергәләшеп, күмәкләшеп эшкә ашыгалар. Зың-зың. Ерак-еракка, бакчаларга, кырларга, урманнарга, болыннарга очалар. Менә бу зәңгәр ояның хуҗалары бик күп аның. Кулыңдагы бармакларыңны 1000 тапкыр санасаң, яки күктәге йолдызларның санын исәпләп карасаң, бәлки, аларның очына чыгарсың. Барысыннан да алда торып, бар көченә йөгереп, менә шушы зәңгәр йортның ишегеннән, сөйгән өе ишеннән Нечкәбил тышкы якка чыкты. Алмагач биеклеге күтәрелгәч тә, зәңгәр өйнең кайдалыгын билгеләде. Усаллар көйлеп, өйне алмаштырмасыннар, Нечкәбилне саташтырмасыннар. Шуңа күрә ул өйнең төсен җентекләп карады. Өйнең төсе күк төсле зәңгәр. Сау бул, өйкәем, матур гөлкәем, диде Нечкәбил. Өйе өстендә 1-2 мәртәбә әйләнде дә, ук шикелле туп-туры очты да китте. Озак, бик озак очты Нечкәбил. Өлгергән арыш, үзенең башакларын селкеп, аны сәламләп калды. Чәчәкләргә төренгән кыр алкышлап каршы алды. Нечкәбил кичкенә очкыч моделе төсле әйләнә-әйләнә чәчәккә килеп төште. Тирә-ягы тулы чәчәкләр. Аппаклар, сап-сарылар, зәп-зәңгәрләр, кып-кызыллар. Йомшак кына искән җил белән селкенәләр, йөрәкне җилкендерәләр. Тирә-якка хуш ис чәчәләр, әйтерсең исле май сөрткәннәр. Бер чәчәктән икенчесенә, икенчесеннән өченчесенә күчә Нечкәбил. Бер чәчәктән икенчесенә куна-куна, чәчәк тузанына буялып бетә. Ул тузанны бер чәчәктән алып, икенчесенә калдырып китә. Шулай итеп, уңышны күтәрүдә ярдәм итә. Хөрмәтле татарча диктантта катнашучылар, шушының белән диктантыбыз тәмам. Димәк, диктант текстын дүшәмбе көнне 29 октябрьдә Казан вакыты белән 10 сәгатьтә менә хәзер без язган видео астында тикшерә аласыз, анда үрнәк текст биреләчәк. Шулай ук монда диктантны бәяләү нормалары да тәкъдим ителәчәк. Барыгызга да уңышлар телибез, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.